Исәнмесез, студияда Айгөл Вәлиева, эфирда яңалыклар тапшыруы, бүгенге чыгарылышның кыска темалары. Эзләүләрнең нәтиҗәсе бар, бүген югалган балыкчыларның тагын бер гәүдәсен таптылар. Акчаңнан колак кагам дисәң, СМС-ка җавап бир. Мошенниклар шәһәрдәшләрне ничек алдый? Безнең иҗат төркеме ачыклады. Еш тикшерүләр һәм салымнар, эшмәкәрләрне нәрсә борчый? Түрәләр һәм инспекция белгечләре җавап бирде. Бүген коткаручылар югалган балыкчыларның тагын берсен тапты. Николай Снегурның гәүдәсен 3 метр тирәнлектән чыгардылар. Хәзер аны хокук сакчылары тикшерә. Бер көн элек туганнары ярдан 500 метр ераклыкта балыкчының көймәсенә юлыккан иде. Исегезгә төшерәбез, Николай Снегур һәм аның дусты Евгений Рябов октябрьнең 21-дә балыкка чыгып киткән җирдән юкка чыга. Моңа кадәр якынча шул ук урында абыйлы энеле тагын 2 ират югалды. Әлегә аларның берсенең генә гәүдәсе табылды. Эзләүшләре дәвам итә, киң масштаблы ял көннәренә планлаштырылган. Рифат Хабибуллин вафат булу сәбәпле җинаять эше кузгатылды. Исегезгә төшерәм, Казан федераль университеты мөгаллиме 26 октябрьдә эш бүлмәсендә асылынган килеш табылды. Хезмәттәшләре полиция чакыртты. Тикшерү барышында үләр алдыннан язылган хат таптылар. Атаклы педагог анда туганнары һәм тормыш иптәше белән хушлашкан. Хәзер тикшерү бара, белгечләр Рифат Хабибуллинның бу адымга үзе барганмы яки шундый хәлгә җиткерелгәнме икәнлеген ачыклый. Тагын бер шәһәрдәшебез 10 000 сумнан колак какты. СМС хатта килгән хәбәрне тикшереп тә тормыйча ират мошенниклар корбаны була. Интернет һәм телефон аша алдау очраклары шәһәрдә арта бара. Технологиялар алга киткән саен җинаятьчеләр дә тик утырмый. Халыкны алдауның яңа ысулларын уйлап таба. Самое плохое то, что эти мошенники не наказываются. Алданған эшмәкер акчаны мошенниклар картасына үзе күчерә. Аның телефонына картадан акчаны салдыруга гариза кабул ителде дигән хат килә. Сумма кечкенә түгел, 9400 сум. Хәбәр шит номердан, әмма 900 саны белән башлана. Шул сан башны бутады да инде зыян күрүче. Гадәттә бу номердан СМС-ларны банк җибәрә. Хатта күрсәтелгән номер буенча шалтыраткач, трубканы банкның куркынычсызлык хезмәте башлыгы Мальцев Максим Геннадьевич ала. Ялган хезмәткәр телефон аша нәрсә эшләргә кирәклеген өйрәтеп тора. Андан соң мин җыйдым инде бу миңа звонитте, мин дә анарга звониттем. Там вот такая ситуация, значит, такого не должно быть. Все, мы вас поняли, мы ваши деньги, значит, обратно на место вернем. Для этого, значит, вот терминалда надо вставить пластиковую карту урна. И, значит, сіз не работаете, мы, значит, будем диктовать. Мошенниклар телефон аша җибәрелә торган текстларны үзгәртеп тора. Хәзер әни ярдәм ит яки баланска акча сал дигән хәбәрләр халыкка яхшы таныш. Раньше приходила ваша банковская карта заблокирована, а теперь там другая фраза. С вашей банковской карты подлежит списанию такое-то количество денег, например. То есть подлежит списанию. Ну, естественно, народ бежит, спрашивает там, думает, что за подлежание списанию, и звонит опять же на телефон злоумышленников, чтобы узнать. Но те, естественно, разводят их. Телефон номерларын табу авыр түгел, күбесен бушлай игъланнар сайтыннан алалар. Кайбер мошенниклар тулы мәгълүматлар базасын сатып ала. Базу данных где-то, например, купили, также в Москве продают базы данных, там, то есть старых клиентов. Наши операторы, да? Да, то есть там закачивают какие-то на дисках и на дисках продают в Москве, там, то есть таких много. То есть могут оттуда. Ну нет, то есть если держатель сим-карты как бы уже давно пользуется этой сим-картой, то есть в любом случае попадут на него же. Ел дәвамында 350 шәһәрдәшебез телефон һәм интернет аша эшләүче мошенникларның корбаны булган. Хокук сакчылары банк бары тик картадан акча салынгач кына хәбәр җибәрә дип кисәтә. Мондый хатларны алгач банкның кайнар элемтә телефонына шалтыратырга кирәк. Пин-кодларны хәбәр итәргә ярамый. Кызганыч, әмма мондый җинаятьләр аз ачыклана. Димәк, югалган акчаларның кайтасына да өметләнергә кирәкми. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Өлкән яшьтә дә күзләр яхшы күрергә мөмкинме? Глаукома һәм катарактаны ничек дәваларга? Ярдәм хәйрия фонды оештырылган лекциядә күз табиблары бу сорауларның барысына да җавап бирде. Фонд начар күрүче кешеләрне тернәкләндерү белән шөгыльләнә. Отслаиваются сетчатки и происходит нарушение вот этой передачи импульсов в головной мозг. Да? Ауруны дәвалый башлаганчы аның ни сәбәпле килеп чыгуын ачыклау мөһим, дип белдерә табиб-офтальмолог Элина Минхужина. Лекциягә килүчеләрне күп нәрсә кызыксындыра. Шикәр авыру булганда күзләрне ничек сакларга, нинди дарулар кулланырга, гомумән дөм сукыр калмасы өчен нишләргә? Тоже есть вопрос. Комплекслы дәвалану өчен нинди препаратлар алырга? Минем даруларым дөрес микән?
Тернеклендирүү үзегендә начар күрүче кешеләр өчен бөтен шартлар ясалган. Пациентлар Брайль буенча китаплар укыйлар, медицина тикшерү узалар. Бирегә казанлылар гына түгел, башка төбәкләрден, хәтта якын чит илләрдән дә киләләр. А то все дома сидишь. Өйдә нәрсә эшләргә дә белмисең, компьютер да юк. Мин монда лекцияларга инде 4нче тапкыр киләм. На сегодня созданы все Укырга килүчеләр өчен яшәү, туклану, дәресләр алу мөмкинлеге бар. Алар тернеклендирүү узалар, медицина, физик, рухи яктан. одновременно. Мондый төр курслар алга таба да оештырылачак. Римма Әхмәтова, яңалыклар. Эшмәкәрләр борчыган сорауларын түрәләргә һәм прокуратура хезмәткәрләренә бирде. Бүген эшмәкәрлек буенча Республика Советының чираттагы утырышы Чаллыда узды. Биредә 100дән артык бизнес вәкиле Наил Мәһдиев, Республика прокурор ярдәмчесе бизнес-омбудсмен Тимур Нугманов катнашты. Эшмәкәрләрне нәрсә борчый? Безнең сюжетта. Прокурор урынбасары Чаллыга юкхагына килмәгән. Ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында бу хукук сакчылары белән беренче генә очрашу түгел. Татарстан прокуратурасына килгән һәр 5нче зарлану Чаллыдан, нигездә еш уздырылган тикшерүләрдән канәгать түгелләр. Люди очень активные, глубоко подготовленные, права свои защищать умеют. И в то же время у нас очень активно прокуратура работает во многих направлениях защиты субъектов предпринимательской деятельности по привлечению лиц незаконно, должностных лиц незаконно проводящих проверки к административной ответственности. Бизнес-омбудсмен кабул иткән хатларда салым инспекциясына да зарланалар. Исәп-хисап счетына арест салу, кулларны богаулау белән бер эшмәкәрләр. Все предприниматели осуществляют свою деятельность, используя свои расчетные счета, поэтому для них очень большая проблема, если по тем или иным обстоятельствам на данные расчетные счета налагаются аресты и приостанавливаются операции по данным счетам. Но, к сожалению, у налоговых органов есть такое право в случае, если они предъявляют требования о неуплате налога, каких-то штраф, пеней, даже если это незначительные суммы, наложить арест на ваш расчетный счет. Әгәр салымларны түләсәң, аресттан бер көн эчендә котылып була. Шәһәрдәшләрне башка темаларда борчый. Чаллыларның активлыгын бизнес-омбудсмен да билгеләде. Челны – это второй город, и здесь я могу сказать, что предприниматели чуть ли не самые активные, самые такие инновационные во всей республике. И, конечно же, работа совета, она постоянно связана с деятельностью и челнинских предпринимателей тоже, и проблемы челнинских предпринимателей для нас являются наиболее актуальными и важными. История последних десятилетий говорит о том, что малый бизнес в Челнах развивается. Это порядка 50 тысяч активных жителей, участвующих в этом процессе. Это около 40 тысяч субъектов. На мой взгляд, такое внимание Тимура Дмитриевича Нугманова не случайно. Здесь формируется более 11% валового территориального продукта Республики Татарстан. Бизнес һәм хакимият проекты кысаларында бу соңгы очрашу түгел, киләсе утырышта эшмәкәрләрнең сорауларына Рөстәм Миңнеханов җавап бирәчәк. Чара 6 декабрьдә Казанда узачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Кышка да азак калмады. Беренче суыклар инде ноябрь уртасында көтелә дип хәбәр итә синоптиклар. Җылы һәм сыйфатлы өс киемен сатып алырга вакыт бар әле. Тонның нинди сайларга, каян сатып алырга безнең сюжеттан белерсез. Зима кибетендә хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә өс киемнәре тәкъдим ителә. Балалар өчен төрле модельләр сайларга мөмкин. Биредә 36дан алып 72-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. Выбор большой, ассортимент как бы тоже есть. Вот перемерили, пока остановились на этом. Более интересная, легкая, облегченная. Давно хотела приобрести дубленку и пуховик, и вот сегодня наконец-таки это сделала. И в подарок мне дали пуховик. Очень приятно, и сэкономила деньги. Зима кибетенә килүчеләр өчен ташламалар һәм махсус тәкъдимнәр каралган. Хайратуннар 25 мең сумнан да кыйммәт түгел. Өс кием алучыга икенче кием бүләккә. В магазине вы можете оформить беспроцентную рассрочку до 10 месяцев, без первоначального взноса. Кризиска каршы бәяләр 20 ноябрьгә кадәр гамәлдә. Матур һәм җылы өс киеме алып калырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.